Тапшыруыбызны Ташкентта узган халыкара китап күргәзмәсеннән башлыйбыз. Ул 2 көн дәвам итте. Биредә дөньяның 16 иленнән төрле китап нәшриятләре катнашты. Бүген китаплар илендә нинди яңалыклар бар? Тулырак безнең хәбәрчебез Динара Хабибуллина видео язмасында. Сез китап укырга яратасызмы? Үзбәкстанда беренче тапкыр Ташкент Букфест дип исемләнгән халыкара китап күргәзмәсе үткәрелә. Татарстан китап нәшрияты күргәзмәсе чараның кунакларын битараф калдырмады. Нам очень приятно и очень интересно. Мы видим, что на стенде татарского издательства очень много посетителей. Все интересуются культурой, историей, книгами татарского издательства. Күргәзмәдә Татарстан 70-тән артык китап тәкъдим итте. Безнең төп максатыбыз Үзбәкстанда яшәүче милләттәшләребезгә татарча китаплар уку мөмкинлеген булдыру һәм күп милләтле Үзбәкстан халкын мәдәниятебез белән таныштыру ди Татарстан китап нәшрияты генераль директоры Илдар Сәгъдәтшин. Шактый зур эш алып барылды. Биредә эшләүче безнең Татарстан вәкиллеге тарафыннан. Бирегә татарлар килә башлауы аеруча шатлыклы. Һәм алар китаплар белән кызыксыналар, киләләр һәм безне күрүгә бик шат икәннәрен аңлашыла. Бүген татарча китапларны уку барчабыз өчен дә уңайлы. Аларны электрон, хәтта аудио форматта да сайттан бушлай күчереп алу мөмкинлеге бар. Шушы күчерүләр саны артканнан арта баруын күзәтеп торабыз һәм ул безне тагын да канатландыра һәм без тагы да күбрәк итеп шушы аудио китаплар чыгаруга игътибар бирәбез. Күргәзмәдә татар һәм рус телләренә тәрҗемә ителгән төрле халык әкиятләре тупланган китап игътибарны җәлеп итте. Бүген менә мәсәлән Россия күләмендә генә алсак, сатылган китапларның 70%-нан артыгы ул балалар өчен китаплар. Шуңа күрә без дә бу өлкәгә балалар өчен китаплар чыгаруга зур игътибар бирәбез. Мәсәлән, үзбәк халык әкияте Зөмрәт белән Кыйммәт тә бар. Бу китапның аудио версиясе дә бар. Һәм электрон версиясе дә бар. Иң кызыгы китапта төрле рәсемнәр бар. Аларны бала үзе теләгән төскә буяп, смартфондагы махсус кушымта ярдәмендә яраткан әкият каһарманнарын 3D, ягъни тере форматта күрә ала. Ushbu kitob nafaqat dizayn jihatdan, mazmun jihatdan, balki interaktiv usulda, ya'ni hozirgi bolalarni qiziqishini inobatga olgan holda innovatsion uslubda ishlangani juda ham lol qoldirdi. To'g'risi, ularning bu faoliyatidan biz ham o'rnak olishimiz, aynan mana shunday kitoblarni ishlab chiqarish maqsadida hamkorlik qilish imkoniyati paydo bo'lgan. Biz bundan juda ham xursandmiz. Одна из основных направлений и задач нашего книжного издательства – это нести социально значимую функцию. То есть не только издание и продажа, но еще и вот какие-то презентационные мероприятия проводить, мастер-классы, автограф-сессии, для того, чтобы читатель, любящий татарскую литературу, смог нас найти, увидеть, проследить нашу тенденцию роста. 2 көн дәвамында Үзбәкстан Республикасының иң зур мәйданчыкларының берсендә китап күргәзмәләреннән тыш интеллектуаль уеннар, әдәби викториналар, язучылар белән иҗади әңгәмәләр, түгәрәк өстәлләр, балалар өчен махсус мастер-класслар оештырылды. Kitob insonni yetuklikka yo'lini ochib beradi, kelajakda o'ziga oson bo'lish uchun yordam beradi. Күргәзмәнең йомгаклау өлешендә Татарстан китап нәшрияты тәкъдим ителгән барлык китапларны Үзбәкстан Республикасы Милли китапханәсенә бүләк итте. Бу чарада Татарстанның катнашуы зур әһәмияткә ия дисәк дөрес булыр. Үзбәкстанда гомер итүче татарларга мәдәни мирасыбызны, тарихыбызны китаплар аша җиткерү юлы дәвамлы булсын. Динара Хабибуллина, Татарлар, Ташкент, Үзбәкстан Республикасы.